16 гасырдан бирле бу урында безнең мусульман мәхәлләсе яшәгән. Ул мусульманнар безнең мәхәлләбездә мәчет булса иде диеп хыялланганнар, дәүләттән сораганнар. Ләкин дәүләт ул вакытта таштан мәчет төзергә рөхсәт итмәгән. Шуның сәбәпле күп еллар, дистәләгән еллар, йөзләрчә еллар биредә таш мәчет булмаган. Инде гасырлар узгач, Наполеон сугышлары узгач, биредә Наполеонның шәһәрне яндырып китүеннән 10 ел соңрак мусульманнарга бу татар тарихи мәчетен төзергә рөхсәт ителгән. Рөхсәт бирелгән. Әлхәмдүлилләh, 1823 елда беренче проект буенча бу мәхәлләнең мәчете барлыкка килә. Аннан соң 1880 елларда мәчетнең яңа проекты ул киңәйтелә, биредә икенче этаж барлыкка килә һәм аның цоколь этажы да барлыкка килә. Шушлай иттереп, әлхәмдүлилләh, бу мәчетнең нигез салуына һәм төзелүенә 200 ел тулды.